Qozanda 13-ші Бүтін Россия еш режиссура фестивалі тәмамланды. Быйылғы фестиваль географик масштабы үсі білән үзенчәлекле. Россия төбәкләреннән тыш Қазақстан театры труппасы да катнашты. Фестиваль көндәлеген хәбәрчебез Алия Галиуллина әзерләде. Дистәдән артык коллектив заманча һәм үзенчәлекле спектакльләрен Татарстанның 5 театраль мәйданчыгында тәкъдим итте. Белгәнебезчә, фестиваль 10 ел дәвамында Камал театры тарафыннан үткәрелде, ә соңгы 3 елны Габдулла Гариф театры оештыра. Яшь режиссерлар килсеннәр, актерлар армиясын күтәреп, театр сәнгатен яшәргә урын калсын. Рәхмәт. Фестивальнең шундый уңышлы тарихы булуына сөенәм, ди театрның директоры Луиза Шарова. 13-ші һөнәр фестивален без менә Казаныбызда Татарстан театрлары белән һәм дә килгән театр коллективлары белән кабул итеп уздыра алуыбызга бик шатбыз. Безнең фестиваль көннәре дәвамында 30 ноябрьдән алып 5 декабрьгә кадәр катнашты 11 театр коллективы һәм алар 12 спектакль күрсәттеләр. Һәм бик шатбыз тәнкыйтьчеләрнең килә алуына, катнашуына, шулай ук театр күзәтүчеләре, мәдәни күзәтүчеләребез эшләде фестиваль кысаларында. Киләсе елларга да фестивальне хәерле генә итеп уздырып җибәрергә насыйп булсын. Һөнәр фестивале кысаларында остаханәләр үткәрелде. Театр тәнкыйтьчеләре заманча театр, аның төрләре, темалары һәм исемнәре турындагы фикерләре белән дә уртаклашты. ГИТИСның өлкән укытучысы Владислава Куприна белдерүенчә, Мәскәүдә театрда яңалык юк. Аны күрү өчен Казанга яки Новосибирскига барам. Бүген театрның алтын чоры аерым төбәкләрдә ди. Чакырылган спикерларның әңгәмәдәше булып Нияз Игламов чыгыш ясады. Безнең бит фестиваль ул шундый плюралистический, монда төрле формалар, төрле жанрлар, иң мөһиме яшь режиссерлар, төрле театрлар, татар театрлары, урыс театрлары. Хәтта Мари казах, удмурт килгәли. Быел казахлар килә мәсәлән. Музыкаль, курчак, драма спектакльләрне күрсәтәбез. Шуңа күрә безнең шикләр ул яктан юк. Безгә яңа сулыш, яңа караш, менә шундый сыйфатларны күрсәтәсе килә яшь режиссерларның. Шуңа күрә кемдер, мәсәлән, кайбер артистлар дебют ясыйлар режиссурада. Тәнкыйтьче Глеб Ситковский белем бирү дәресләре кысаларында заманча театрның берничә төрен билгеләп үтте. Зал белән сәхнә арасын юк итү, ачык һавада уйнау, иммерсив яки спектакль махсус театр бинасында бик аз тамашачыны үзендә катнаштыру һәм 4нче тере залдан бер тамашачы спектакльгә кушыла. Әлбәттә, бу төрләр бәлки камиллек түгелдер, әмма сайлап алу мөмкинлеге бирә. Татарстанда да бу төр спектакльләргә мисаллар бар. Һәр фестивальнең үз максаты бар. Ләкин һәрбер фестивальнең уртак максаты, минемчә, ул бүгенге көндә аерым театрның аерым бер өлкәсендә нәрсә бар икән, һәрбер театр нинди тенденциялар бар, бөтен гомумән театр сәнгате кая барганын күрсәткеч булырга тиеш, минемчә, фестивальләр. Инде һөнәр фестивале ул безнең бүгенге көндә, мәсәлән, республикабызда яшь режиссура нинди хәлдә икән күрсәтә торган фестиваль. Һөнәр фестивале яшь режиссерларга, актерларга киң колачлы осталык чарлау мәйданы. Тамашачылар игътибарына соңгы театраль сезонда сәхнәләштерелгән спектакль премьералары тәкъдим ителде. Башкорт академия театры җинаять һәм җәза премьерасын күрсәтте. Яшьтәр режиссура яһәтеннән үсеп, театраль институтлардан килеп торалар. Әлбәттә, уларның эшен карап, шундай абруйлы критиктар баһалап, ниндидер теләкләрен әйтәләр. Бұл әлбәттә яшьтәр өчен нык зур мәртәбә. Узган елгы белән чагыштырганда быел тәнкыйтьчеләр зур бәя бирергә ашыкмады. Профессиональ яктан үсәргә, һөнәр фестивале дәрәҗәсен тагын да күтәрергә бар яктан да мөмкинчелекләр бар дип искәртте белгечләр. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.